Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Үй туе, Актанышта Актаныш информ филиалының яңартылган бинасын ачтылар. Күңел күзе, Ярдәм Хайрия вакыфы курслары Россия президенты фонды грантларының 100 иң яхшы проект исемлегенә кергән. Барысы да алар өчен Татарстанда махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм чаралары оештыру дәвам итә. Чыгарылышыбызны һава тырышынан башлыйбыз. Республикада бу атна карлы булачак ди синоптиклар. Аларның фаразлары буенча кар шәршәмбе көнгә кадәр дәвам итәчәк. Шул ук вакытта термометр баганалары тотрыклы булачак. -4, -5 градус. Бары тик җомга көнне генә бераз салкынайтачак. Ләкин алга таба атна ахырына кадәр үзгәрешләр булуы да ихтимал. Татарстандагы Россия кулланучылар күзәтчелеге хезмәткәрләре бу атнада, ягъни 15 февральдә эшмәкәрләр өчен ачык ишекләр көне үткәрә. Эшмәкәрләрне көндезге сәгать 2-дән 4-кә кадәр Зур Кызыл урамы 30-нчы йорт һәм Сеченов урамы 13-нчы А йорт адреслары буенча кабул итәчәкләр. Консультациялар алу өчен алдан 222 84 28 телефоны буенча язылырга кирәк. Шалтыратуларны бүген һәм иртәгә 13 һәм 14 февральдә иртәнге сәгать 10-нан кичке 5-кә кадәр кабул итәләр. Иртәгә 14 февральдә республиканың милли китапханәсендә бөтен дөнья китап бүләк итү көнен билгеләп үтергә җыйналар. Катнашучылар китаплар алмаша яки аларны бүләк итеп бирә алачак. Оештыручылар яхшы хәлдәге басмаларны китерергә киңәш итә. Әлеге чара иртәгә сәгать кичке 7-нче яртыда милли китапханә бинасында башлана. Тулырак мәгълүмат белән милли китапханә сайтында танышырга мөмкин. Чыгарылышыбызны Татарстанда нәшер ителүче газета, журналлардагы игътибарга лаек язмалар белән дәвам итәбез. Матбугат күзәтүе сәхифәсе белән гадәттәгечә журналист Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатын күзәтүне дәвам итәбез. Ватаным Татарстан газетасы дөньядагы барлык иреле-ваклы проблемаларны оныттырып, кешелекне берләшергә мәҗбүр иткән Төркия белән Сүриядәге җир тетрәү фаҗигасы турындагы язма белән башланып киткән. Үткән җомгада әлеге тетрәү нәтиҗәсендә ике илдә 20 меңнән артык кешенең гомере өзелгәне билгеле булган иде. Бу сан көне сәгате белән артагына бара. Чөнки кыйлып төшкән күп сатлы йортлар арасында хәзер инде терек кешеләрне табу мөмкин түгел диләр белгечләр. Авылларда эшкечелек саны арта. Белгечләр белән бергә Ватаным Татарстан газетасы әнә шулай дип чаң суга. Сәбәпләрендә тагын газета хәбәрчесе. Булар авылдагы эшсезлек, халыкның ышанычка ялгап яшәүе һәм ил көнебездәге күңел тынычлыгын алган вакыйгалар. Бүген Татарстанда елына кеше башына 15 литр исерткеч туры килә икән. Бу бит карт-кырларны бала-чаганы да кушып санаганда. Ләкин ничек кенә булмасын, моңарчы аракының бер генә проблеманы да җиңелгә булышканы булмады әле. Ватаным Татарстан газетасындагы тагын бер кызыксынып, азагына кадәр укыла торган язма бар. Ул милләтебезнең карап торган трибуны, турыдан ярып сөйли торган язучы һәм депутат Аркаил Зәйдулла белән әңгәмә. Син ничек курыкмыйсың дигән сорауга ул мин дә куркам билгеле, тик мин куркуымнан куркам дип җавап биргән. Авылларда халык җыеннары дәвам итә. Социаль челтәрләр аша гына аралашырга гадәтләнгән халыкка совет чорындагыча мәдәният йортларына җыелып, үзен борчыган проблемалар турында күзгә-күз карап сөйләшү өчен бик тансык чара бу. Шәһри Казан газетасы язганча, ул җыеннарда халык үзара салым суммасында килештереп кайта икән. Сүз уңаеннан шунысын да әйтергә кирәк. Ул салымны җан башыннан 2 мең сум итеп җыйган җирләр дә бар ди Татарстанда. Җыелган сумманың хөкүмәттән 4 ләтә артып кайтуы халыкны әнә шулай үз проблемаларын үзләре хәл итүгә тартып кертә. Рәхмәт яусын Миннихановка дип кенә әйтәсе кала инде. Үгезегез алкалымы? Закламый авыл халкы бер-берсенә әнә шундыйрак сорау бирәчәк. Ник дигәндә, хөкүмәт халыктагы малларны исәп калуның шундый юлын тапкан. Колхоз сыерлары өчен бу яңалык түгел икәнен белә идек инде. Быелдан башлап бөтен мал туарга әнә шундый алкалар тагырга җыйналар. Халык моны тагын салымны арттырып, үз кесәсенә керү дип кабул итүлеккә.
хакимият киресен тәкрарлы, янәсе андый алкасы булмаган малны урнаштыру, сату алу да авырлашырга мөмкин. Шунысы да бар, быел малларга анты алкаларны бушлай илсәләр, киләсе елга калганнар өчен моның тагын шул бер кесәдән чыгарып бирергә туры киләчәк. Мал асырамасыннар өчен махсус шулай эшләмиләр микән дигән көфер фикер дә килә башка мондый чакта. Идел яшьләр журналы тулысы белән диярлек яшь иҗатчыларны танытуга багышланган. Танылып килүче җырчы Рөстәм Насыйбуллинны журнал Татарның Шаляпины дип атаган. Татарстанның Нурлат районындагы Кизләү авылында үскән егетнең сәләте мунчада ачылган икән. Шая егетнең тормыш принциплары турында укыганда аның мөкиббән киткән җырчылары Илһам Шакиров белән Иосиф Кобзон икәнен белеп, бер сөенсәң, аның үз өстендә даими эшләвен күреп, бар әле талантлар бездә дигән нәтиҗәгә киләсең. Укудан һәм фикерләүдән тукталмаучылардан булсак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик. Ярдәм Хәйрия вакыфының күңел белән күрү һәм ишетү дип исемләнгән курслары Россия президенты фонды грантларының 100 иң яхшы проект исемлегенә кергән. Вакыф эшчәнлеге турында тулырак Мөршидә Җихан язмасында. Күңел белән күрү һәм ишетү проектының максаты күзләре күрмәгән һәм начар күргән кешеләргә тормышта үз урыннарын табарга ярдәм итү. Ярдәм Хәйрия фондының әлеге проект белән беренче генә грант отуы түгел. Республика буенча фонд президентлык грантлардан алсак, иң зур проектларның берсе. И шушы безнең өчен бик сөенеч, шатлыклы шундый вакыйга. Тернәкләндерү үзәге директоры Мәликә Гыйлметдинова хәбәр итүенчә, отылган грант 9 миллионга якын, ә бу исә ел әйләнәсе 7 тапкыр сәламәтлеге чикле кешеләр өчен курслар уздырырга мөмкинлек була дигән сүз. Ярдәм тернәкләндерү үзәгендә күрмәүчеләр һәм бик начар күрүчеләр Луи Брайль системасын өйрәнә, санат компьютерны үзләштерә, спорт белән шөгыльләнә. Кайсы бер кеше уйларга мөмкин, менә мәчет булгач, димәк, анда дин фәне генә өйрәнеләдер, дин сабагыннан кала берни дә укытылмыйдыр дип уйларга мөмкиннәр. Безнең үзенчәлеге шунда, без дөньяви фәннәрне дә өйрәтүгә игътибар итәбез. Курслар аралашу, тирә-якка яраклашу сәләтен, төп көнкүреш гадәтләрен формалаштыра. Күрмәүчеләр курслары булганда җыелабыз да, шунда алар белән бергә идарә итәм. Анда әзрәк безнең бит бөтен Россия буенча сукырлар. Аларны җыям оештырам, чакырам. Аларны чакырам, җыям, туплыйм. Булай итеп бик алар канәгать монда килүләренә бик шатланалар. Шушы көннәрдә күрмәүчеләр һәм бик начар күрүчеләр өчен оештырган курслар тәмамлана. Ләкин социаль хезмәт, ярдәм күрсәтү һәм яклауга багышланган грант хисабына күрмәүчеләрдән тыш начар йөрүчеләр, хәрәкәтләре чикле булучылар да реабилитация уза. Мөршидә Җихан, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Республикабызда махсус хәрби операцияда катнашучыларга ярдәм чаралары оештыру дәвам итә. Түбән Кама районындагы иҗтимагый үзәкләрнең берсендә хәрбиләргә носилка һәм келәмнәр тегә башладылар. Теманы Түбән Камадан Гөлия Нигъматуллина дәвам итә. Монсы менә пятиточниклар инде аркага киятырганнарны үтүп, аркага киятырган җылы сатниләргә безнең сугышчыларга булай итеп, аны түгү бик узак, заготовкалар менә башта шулай итеп, край китәбез менә шушындый зур әйберләр. Аннан аларны тегәбез, аннан соң менә мондый әйберләр край итәбез, аннан соң менә шулай итеп, аларны эшләренә тыгып, менә шулай итеп әзерлибез. Иҗтимагый үзәктә көн сайын 20 кеше эшли, иртәдән кичкә кадәр җепләр һәм тегү өчен кирәк-яракларны Түбән Камалар сатып алырга ярдәм итә. Носилка, утыргычлар, маркировкалау шелтәрләре, материаллар тиз бетә ди активистлар. 100дән артык әйбер инде хәрбиләргә җибәрергә әзерләп куелган. Безгә машиналарыбыз ватыла, машиналарыбыз безнең югарак тканьлар тирәр өчен ясатылган. Мондый әйберләр теккәндә эштән чыгалар. Безгә машиналар ремонт итәргә бер мастер килеп, машиналарыбызны карап, рәтләсә бик әйбәт булыр иде. Тегү цехыннан тыш биредә гуманитар ярдәм җыю пункты да эшләп килә. Хәйрия эшенә теләге булган һәркем кушыла ала. Барлык сораулар буенча студентлар урамындагы 49-нчы йортта урнашкан иҗтимагый үзәккә мөрәҗәгать итәргә. Гөлия Нигъматуллина, Рафаэль Рәкыйпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан.
Актаныш районында Актаныш информ филиалының яңартылган бинасын тантаналы рәвештә ачтылар. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннеханов ярдәме белән районның рәсми мәгълүмат үзәге булган бинага 2022 елда заманча цикләндерү үткәрелде. Шулай ук әлеге чара кысаларында түгәрәк өстәлдә үтте. Чарада республикабызның мәртәбәле кунаклары катнашты. Тантаналы ачылыштан Динә Нәҗметдинова әзерләгән махсус репортаж. Актаныш информ коллективы өчен зур вакыйга. Актаныш таңнары газетасының 90 еллык юбилее һәм капиталь төзекләндерүдән соң өр-яңа бина ачу тантанасы булып узды. Бәйрәм чарасында чакырылды кунаклар да бар иде. Данын күтәргәсен, яңалыкларын күрсәтергәсен, бергәләшик, тыныч тормышларда яшик. Амин шулай булсын. Хөрмәтле актанышлылар, мин сезне чын күңелдән бүгенге ий туе белән бик зур бәйрәм белән тәбрик итәм. Яңартылган бинаны ачар алдыннан кунаклар үзләренең тәбрикләү сүзләрен җиткерде, уңышлар теләде. Инде бигрәк тә менә Актаныш кебек республиканың иң көнчыгышында яши торган районнан килә торган хәбәрләр, алар республика өчен бигрәк тә кадерле булачак. Һәм Актанышның сөйләрлеге һәм республика җиткерлеге, горурланырлыгы, мактанырлыгы бар. Алар бар яктан да республикабызны хуплап, зурлап, аны моторлап, муллыкка күмеп яшиләр. Һәм инде шуңа күрә киләчәктә дә менә мондый мотор бинада эшләүче безнең матбугат хезмәттәшләре алар республика районындагы матур тормыш белән һәр шәхс сөендереп яшәрләр дип уйлыйм мин. Яңартылган бинаның эченә күз салсак, телевидение һәм радио дөньясына чумасың. Гомумән алганда Актаныш информ 4 юнәлеш буенча эшли. Телевидение, радио, СММ һәм Актаныш таңнары газетасы. Телевидение моннан 25 ел элек үз хезмәтен башлаган. Ул елларда төшерелгән сюжетлар, чыгарылган яңалыклар ачылу тантанасында килгән кунакларга тәкъдим ителде. Актаныш информ хезмәткәрләре мондый яңарышларга бик шат. Алар өчен тагын бер сөенечле хәбәр турыдан-туры эфирга чыгу. Радио җиһазлар искерү сәбәпле туры эфирга якынча 10 ел элек чыккан. Актаныш информ җитәкчесе радио һәм телевидение эшчәнлеге белән якынрак таныштырып узды. Атнага 2 тапкыр хәбәрләр белән чыгабыз. Бу безнең вторник һәм четверг көне атнага 2 тапкыр хәбәрләр белән чыгабыз. Аннары инде җомга көне без чыгабыз, халык кергән котлауларны бирәбез эфирга. Безнең хәзер радио активлашырга тиеш. Туры эфирлар булгач, без инде розыгрышлар үткәреп, үзебезнең инде рекламаларны арттырып, үзебезнең акча кеременде арттырып дип уйлыйбыз. Киләчәккә планнар зурдан. Мондый яңартылган бинада эшләү үзе бер зур бәхет дип саныйлар Актаныш информ хезмәткәрләре. Айдар Сәлимгәрәев белән Шамил Садыков киләчәктә Актаныш информның гөрләп торуын, бигрәк тә балаларны, яшь каләм осталарын бергә туплаган иҗат үзәгенә әйләнүен теләде. Искәртеп узабыз, капиталь төзекләндерү программасына төрле райондагы Татмедиа филиаллары кергән. Динә Нәҗметдинова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Авыл хуҗалыгы темасына күчәбез. Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы токымлы умартачылыкка ярдәм күрсәтәчәк. Безнең республика Россиядә умартачылыкны үстерү буенча алдынгыларның берсе булып тора. 2022 елда гына да тулаем 9000 тоннадан артык бал җитештерелде. Татар умартасы аерым игътибарга лаек, кызганычка каршы әлеге токымның юкка чыгу куркынычы бар. Моның сәбәбе тиешле контроль булмау һәм селекция эшенең үзлексез алып барылмауы. Агымдагы елда республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы нәсел хуҗалыкларына ярдәм күрсәтә башлаячак. Быел республика территориясендә эшли торган 3 нәсел хуҗалыгы ярдәмгә өметләнә ала. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Бүгеннән башлап без, хөрмәтле телевизор караучылар, яңа сәхифә тәкъдим итәбез. Мәдәни тормыш дип исемләнгән сәхифәдә без сезне мәдәният дөньясында булачак вакыйгалар, ягъни яңа премьералар, күргәзмәләр, концертлар афишасы белән таныштырып барырга булдык. Бу атнада узачак мәдәни чаралар белән Динә Нәҗметдинова таныштыра. Хәерле иртә. Эфирда мәдәни тормыш сәхифәсе. Сезнең белән мин Динә Нәҗметдинова. 2 февральдән башлап 23 апрельгә кадәр Татарстан Милли музеенда Сталинград сугышының тәмамлануына 80 еллык юбилее уңаеннан Крепость на Волге күргәзмәсе ачыла. Күргәзмәдә 50дән артык экспонат тәкъдим ителәчәк. Фотографиялар, документлар, сугышта катнашучыларның шәхси әйберләре, сугыш кырында табылган кораллар. 14 февраль көнне Казан яшь тамашачылар
Куклаучылар театры сәхнәсендә Денис Ван Визенның «Недросль» спектакле, режиссеры Петр Норец. Он 17 февраль көнне Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының зур залында кичке сәгать 7-дә «Тормышмы бу» спектакле, режиссеры Айдар Жаббаров. Гаяз Исхаки минем яраткан язучыларның берсе. Ул дөнья күләмдәге язучы. Аның әсәрләре сәхнәдә куелуына без бик шат. Һәм biz хәзер иҗади процесста, бездә менә шундый кызыклы репетициялар бара, безгә бик күңелле. 18 февральдә Салих Сайдашев исемендәге Дәүләт зур концерт залында Федор Шаляпинның 150 еллыгына багышланган концерт оештырыла. Репертуарда Федор Шаляпинның җырлары һәм романслары көтелә. 19 февраль көнне иртәнге сәгать 11-дә Әкият Татар дәүләт курчак театры сәхнәсендә Нәни дуслар өчен Гуси Лебеди спектакле. 19 февраль Татар дәүләт филармониясендә «Мертвые души» дип аталган музыкаль әдәби кичә. Программаны Альфред Шнитка әсәрләре тәшкил итә. 19 февраль көнне Сәйдәш мәдәният үзәгендә «Балалы солянка» балалар музыкаль премиясын тапшыруның грандиоз тантанасы уза. Премия 3-нче тапкыр уздырыла. Оештыручылар ТМТV Татар музыкаль телеканалы. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар шулар иде. Үзегезне рухи яктан үстерәсегез килсә, концертларга, спектакльләргә, күргәзмәләргә рәхим итегез. Мин Дина Нәҗметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булышам. Бүген 13 февральдә күрнекле опера башкаручысы, дөнья күләм танылган артист, якташыбыз Федор Шаляпинның тууына нәкъ 150 ел тула. Шул уңайдан бүген юбилей чаралары уза. Көндезге сәгать 1-дә Шаляпин һәйкәленә чәчәкләр куелачак, мемориаль такта ачу тантанасы да булыр дип көтелә. Кичке сәгать 7-нче яртыда Салих Сайдашев исемендәге зур концерт залында бәйрәм концерты була. Тантаналы концерт барышында 2023 елдагы Шаляпин стипендиясы лауреаты игълан ителәчәк. Ә инде халыкара опера фестивале кысаларында бүген кичке сәгать 6-да Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры сәхнәсендә Борис Годунов операсы тәкъдим ителә. Чыгарылышыбызны татар халкының күрнекле шәхесләренә багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Бүген 13 февральдә халкыбызның яраткан, кабатланмас җырчысы, Россиянең атказанган артисты Вафира Гыйзатуллинаның туган көне. Исән булса, аңа бүген 77 яшь тулган булыр иде. Вафира Гыйзатуллина бүген дә төрле буыннар арасында бик популяр, яратылып, тыңлана торган җырчы. Безнең Татарстан дәүләт телерадио компания фондларында мәшһүр җырчының башкаруындагы 50-дән артык халык җыры һәм татар композиторларының вокаль әсәрләре язмалары бар. Вафира Гыйзатуллина тормышы һәм иҗаты белән Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Күрнекле татар җырчысы Вафира Мөхәммәддин кызы Гыйзатуллина 1946 елның 13 февралендә Тайсырның Бондюк, хәзерге Менделеевск районы Камай авылында дөньяга килә. Мәктәпнең 8-нче сыйныфыннан соң Алабуга мәдәният агарту училищесының китапханә бүлегендә укып, хезмәт юлын Тухан авылы китапханәсендә башлап җибәрә. Шунда хор оештырып, аның солисты була. 1965 елда Казан музыка училищесын, 74 елда Казан консерваториясын Валентина Ласико вокал классы буенча тәмамлый. 1974-75 елларда Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры, 75-94 елларда Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе, 1997-2001 елларда Татарстан дәүләт телевидение һәм радио компаниясе солисты буларак иҗат итә. 1978 елда атаклы композиторыбыз Нәҗип Җиһанов белән бергә Эстонияда уздырылган РСФСР әдәбияты һәм сәнгате көннәрендә Татарстан вәкиле буларак катнаша. Людмила Зыкина, Валентина Толкунова, Алла Пугачева, Ренат Ибрahimov, Геннадий Хазановлар белән бер сәхнәдә чыгыш ясый. Вафира Гыйзатуллина үзенең репертуарына татар халык, дөнья халыклары җырларын,
күренекле композиторларыбыз Салих Сәйдәшев, Захид Хабибуллин, Мансур Музаффаров, Александр Ключарев, Нәҗип Җиханов, Рөстәм Яхин, Алмаз Мунасипов, Фасил Әхмәтов, Сара Садыйкова, Ринат Еникеев, Марс Макаров әсәрләрен кертә. Ул ашык матур тавышка, күркәм тышкы кыяфәткә, нечкә лирик хис белән һәм күңел җылысын биреп җырлау сәләтенә ия җырчы буларак, гомум халык мәхәббәтен яулый. Татарстанның халык язучысы Туфан Миңнуллин аның турында Гыйззатуллинаның берсен кояшка тиң күргән Тукай. Кояш булгач, айда булсын. Кайда ул ай, ул Гафирә син бугай дип язды. Җырчы илебезнең Карпаттан алып Камчаткага кадәрге шәһәрләрендә һәм күп кенә чит илләрдә Австрия, Германия, Польша, Төркия, Америка Кушма Штатлары һәм Кубада гастрольләрдә була. Радиодан һәм телевидениедан даими чыгышлар ясый. Аның иҗатының үрнәкләре татар җыр сәнгатенең алтын фондына керә. Татарстан дәүләт телевидение һәм радио компаниясе фондларында Вафирә Гыйззатуллина башкаруындагы 50-дән артык халык җыры һәм татар композиторларының вокаль әсәрләре язмалары саклана. 1974 елда Воронежда үткәрелгән Бөтен Россия вокалистлар конкурсы, 1978 елда Куба башкаласы Гаванада булып узган Бөтен дөнья яшьләр һәм студентлар фестивале конкурсы лауреаты. 1990 еллардан Вафирә Гыйззатуллина милли мәдәниятне һәм сәнгатьне яңадан торгызу һәм үстерү өчен барган хәрәкәттә актив катнаша. Вафирә Гыйззатуллина иҗаты татар концерт эстрадасында академик милли җыр сәнгатенең, халык һәм эстрада музыкасының иң югары үрнәкләрен үз эченә алган үзенчәлекле күренеш. Ул камера музыкасын үстерүгә һәм танытуга да зур өлеш керткән шәхес. Казанышлары өчен җырчы Каракалпак ССРның, ТССРның халык артисты, РСФСРның атказанган артисты исемнәренә лаек була. Кызы Камилә сүзләренә караганда, Каракалпакстанның халык артисты исеме бирелгәч, аңа шул республиканың мәдәният министры вазифасы тәкъдим ителә. Вафирә Гыйззатуллина 2001 елның 16 сентябрендә юл фаҗигасендә һәлак була. Җәсәде туган авылы зиратында җирләнә. 2016 елда Камай авылында, 2021 елда Казанда ул яшәгән йорт диварына аның истәлегенә мемориаль такталар урнаштырыла. Камай авылы мәдәният йортына аның исеме бирелә. Даими рәвештә Вафирә Гыйззатуллина исемендәге республика балалар һәм яшь үсмерләр җыр конкурсы үткәрелә. Республикада 10-нчы халыкара Сандугач Соловей дип исемләнгән бәйгенең сайлап алу турлары бара. Шул уңайдан бүген Хәерле көн Татарстан тапшыруына кунакка Россияның һәм Татарстанның халык артисты Венера Ганиеваның килүе көтелә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Мин Шулпан Амири сезгә хәерле имин көннәр теләп, бүгенгә сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.